В связи с теми событиями, которые происходят. Россияга карата кертилген шиклеулер ауыл хуҗалыгында ничек чагылыш табачак? Әлегә төп төгәл җавап фермерларның үзләрендә дә, агрохолдинг башлыкларында да, министрда да юк. Чөнки берничә көн дигәндә минераль ашлама, чәчүлек орлыкка, запас чәсләргә бәя артырга өлгергән. Чәчүгә ай ярым калып барганда моны яхшы яңалык дип әйтеп булмый. Марат Жаббаров запчастларны үзебездә җитештерүчеләрдән алырга тәкъдим итте. Каяндыр нәрсә көтеп ятарга ярамый, әлеге мәсьәлә буенча актив эшләргә кирәк. Икътисади хәл катлаулануга карамастан авыл хуҗалыгы дәүләт ярдәменнән мәхрүм ителми, барлык программалар, субсидиялар гамәлдә калачак. Аларны зур оешмалар да, крестьян фермер хуҗалыклары да ала. Татарстан субсидияләр алу буенча алдынгылар рәтендә соңгы 3 елда гына бу уңайдан 606 миллион сум акча бүленә. Узган ел крестьян фермер хуҗалыклары 24 миллиард сумлык азык-төлек җитештереп сата. Ярдәмчел хуҗалыклар һәм кооперативлар да актив. Бүген фермерлар берлегендә КФХлар санын арттырырга тәкъдим ясадылар. Должно быть в Татарстане. Безнең республикада 35-45 мең фермер хуҗалыгы булырга тиеш. Ул очракта алар үзләре 2 миллион тонна ашлык җиткерә алачак. Ташланган һәм эшкәртелмәгән җирләр дә кимиячәк. Фермерлар үзебездә җитештергән азык-төлек үзебезгә җитәчәк дип саный, аеруча хөкүмәттән ярдәм алып эшләгәндә. Безгә правительство бик күп субсидиялар белән булышалар. Менә тиешле агротехникаларны кулланып, республикадан ярдәмнәр булса, безнең Татарстан Республикасында бу авыл хуҗалыгы продуктларының кытлык булмастыр дип ышанам мин. Түбән Кама районы Кызыл Шапшак авылында яшәүче Илнур Зайнуллин ел сайын каз үстереп сата. Санкция йогынтысын ул да тойган. Импортный йомыркаларның бәяләре үсте, күбрәк дип әйтергә була инде. Премикслар добавкалар бик нык үсте. Бүгенге көндә зерноларның бәясе үсеп бара. Казларның бәясе, сут ишеннәре бүгенге көндә 170-200-гә предлог итәләр, пока былтыргы бәя белән бара инде. Республикада ел сайын чит илләрдән яшелчә һәм җиләк сатып алыр өчен 70 миллиард сум акча тотыла. Кайберләрен үзебездә җитештерә башлаган фермерлар бар. Хәзер безнең шартларга яраклаштырылган үсентеләр кирәк. Тәтештән килгән Екатерина Кущумова биология үзәге ачарга тәкъдим итте. Элек Татарстан җиләк үстерү буенча алдынгылар рәтендә иде. Ул үзәк хәзер инде юк. Безгә яңадан чыдам сортларны үстергә кирәк. Яңа биология үзәге ярдәм итәр иде. Бүген корылтайга җыелучылар КФХлар санын арттыру һәм алар үсеш өчен кирәкле шартлар мәсьәләсен федераль дәрәҗәдә күтәрергә кирәклеген әйтте. Хәзер республикада авыл җирлекләрен үстерү стратегиясе языла. Анда үсеш мөмкинлекләре, эш урыннары, җитештергәнне сату мәсьәләләре чагылыш табачак. Бу уңайдан фермерларның тәкъдимнәре тупланачак. Руслан Судинов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы.